Европа буенча сәяхәткә чыгу мөмкинлеге һәркемдә дә бар. Моның өчен бары күңел радиосын гына тыңларга кирәк. Бүгеннән биредә Европа буенча тур исемле акциясе игълан ителде. Ул 29 декабрьгә кадәр дәвам итә. Аның шартлары турында киләсе сюжетыбыз. Күңел радиосында моңарчы күрелмәгән вакыйга. Европага сәяхәт уйнатабыз. Бүген сайлап алу турының беренче көне. Күңел радиосының туры эфирында һәр көн Европа шәһәрләренә, анда яшәүчеләрнең гореф-гадәтләре, йолаларына багышланган сораулар яңгыраячак. Шул ил турында бераз мәгълүмат бирелгәннән соң сорау бирелә, ул тест рәвешендә җавапларны сайлап алырга кирәк һәм һәр көнне билгелибез, мәсәлән, 9-нчы дөрес җавап иясе безнең җиңүче дип билгеләнә. Конкурс нәтиҗәләре декабрь ахырында билгеле булачак. Суперфиналда җиңүчене Европа буенча сәяхәт итү юлламасы көтә. Voyage туристик агентлыгы ял итүнең иң кулай шартларын сайларга ярдәм итәчәк. Победитель сможет посмотреть и средневековую Францию, и романтическую Италию, и солнечную Испанию. То есть это путешествие останется в его памяти на всю жизнь. Каждый хочет хотя бы раз в жизни увидеть Римский Колизей, Пизанскую башню, Эйфелеву башню, мечта каждого русского человека. Төп президенты Европа буенча сәяхәт бәйгесендә катнашкан һәркемне бүләкләр дә көтә. Сайлап алу турында жюри икенче этапка үтүче 8 җиңүчене билгеләячәк. Бәйге хакында тулырак мәгълүмат белү һәм аны онлайн режимда күзәтү өчен www.koengilradio.ru сайтына керергә кирәк. Айгөл Нургалиева, Алина Рәфикова, яңалыклар.